Алексеевск районы хезмәтчәннәре киләсе елгы чәчүгә әзерләнәләр. Ашламалар, саты балалары барлык төр техниканы, чәчкечләрне ремонтлыйлар. Кышкы мәшәкатьләр турында киләсе репортажда. Фермер Рамил Сәләхетдинов 1000 гектар җирдә 6 ел инде бодай һәм көнбагыш игә. Быел бөртеклеләр 1 гектардан 20 центнер уңыш биргән. Юлына күрә яхшы уңыш. Киләсе елга чәчүгә орлык салынган. 6,5 миллион сумга 300 тонна ашлама сатып алынган. Көзге эшләр беткәч, убыркулар беткәч, бөтен техникаларны без ремонтлап чыгабыз, готовить итәбез тырма агрегатларын, культиваторларны, сеялкаларны. Полностью менә агрегатлар готовый 80-80%-ка бөтен әйберләребез бар. Бу көннәрдә техниканы киләсе авыл хуҗалыгы сезонына интенсив ремонтлыйлар. Чәчкечләр, культиваторлар, тракторлар, зур йөк машиналары язга әзер булырга тиеш. Транспорт паркында тулландырырга өлгергәннәр. Яңа комбайннар, куәтле тракторлар кайтарылган. Ремонтта шул ук механизаторлар, машина йөртүчеләр эшли. Сыйфатка зур игътибар итәләр. Результат кирәк 22 елга, 22 елга, чтобы без нормальный эшләп китер өчен техникларны полностью 100% готовить итәбез уже. Шуңа күрә быелгысы ел инде менә 2 комбайн алдык, Акрос 585 маркалы, значит, через программу Русагролизинек, значит, былтыр алдык К700, 742, 430 кече белән, значит, БТЗ тракторлары алдык. 5 ел элек бер фермер хуҗалыгы базасында цифрлаштыруны уңышлы гамәлгә ашырганнар. Бу төгәл исәп-хисап ясарга, эшне уңайлы контрольдә тотарга мөмкинлек бирә. Алексеевский районында 50-гә якын фермер хуҗалыгы бар. Зур агрофирмаларда исәпләнә. Һәр кайда эш кайный. Хәзерге вакытта бара сеялкалар белән заниматься итәбез инде, и культиваторлар белән, крупный энергия насыщенный тракторлар, газовщиклар әкрен кайта башлады. Biz uylabızca biz Mart aylarına bu remontlarını bağışlap çıkarız deyiminde. Арбаны кыштан әзерлә диләр. Алексеевский игенчеләре март ахырына техниканы көйләп бетерергә җыена. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Алексеевский районы.